1 сентябрьдән юл йөрүдән яңа кагыйдәләре гамәлгә инә. Яңалыктар мәктәп укучыларының хәвефсезлегенә булышлык итерме? Һаумыгыз эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Хәвефсезлек кагыйдәләре турында дәүләт автоинспекция инспекторы Ленар Зеннуров мәгълүматлашабыз. Һаумыгыз. Саламатсыз. Ленар Шамилович, шулай итеп, яңа уку елы башлану алдыннан һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр мәктәптәрҙә инспекциялар менән йөрөй, нисек үтте тикшереүҙәр? Мәктәптәр әҙер инеме? Бүгенге көндә шушы комиссия составында дип әйтергә кирәк, безнең ведомствоның инспекторлары булды, һәм дә алар бөтен дип әйтергә кирәк уку балалар бара торган мәктәпләрне, һәм дә балалар бакчаларын хәтта карап чыктылар. Республика күләмендә дип әйтергә кирәк инде 1734 мәктәп тикшерелде. Шулар арасында дип әйтик 581 мәктәпнең бүгенге көндә юл хәрәкәте, юл кагыйдәләренә дип әйтергә кирәк инде күп булмаган җитешсезлекләре барлыкка килде, һәм дә инде алар бүгенге көндә аларның җитәкчеләренә искәртмәләр бирелде. Бу күбрәк авыл җирләрендәме әллә калалардамы? Бу күбрәк дип әйтергә кирәк инде район җирләрендә, чынлап та, чөнки кайдадыр юл билгесе дип әйтергә кирәк, яңартырга кирәк, кайдадыр юлда сызыкларны яңартырга кирәк, кайдадыр камера куярга кирәк, кайдадыр ясалма барьер куярга кирәк, водительләрнең тизлеген кәметер өчен бит инде балалар бара торган җирдә, кайдадыр балалар үтә торган юлларда дип әйтик инде светофор объекты куярга кирәк. Без инде юлларын гына түгел, хәтта мәктәпләрнең үзләренең эшләренә дә кирип тикшерүләр алып бардык, чөнки анда юл кагыйдәләре белән бәйле мөешләр бар, анда уку процессына кагылышлы дип әйтик инде методик уку дип әйтергә кирәк китаплары бар, аларны да күз алдында тоттык, төрле планнар, мероприятиялар, акциялар барлыкка китерелергә тиеш бит инде. Иң беренче чиратта шушы сентябрь башыннан алып эш алып барылырга тиеш, чөнки балаларга без юл кагыйдәләрен исләренә төшергә тиешбез. Һәм бу ата-әсәләрнең дә бурысы шулай бит. Чынлап та иң беренче чиратта ата-әсәләрдән, чөнки алар үз примеры белән аларга дөрес итеп дип әйтик инде юл кагыйдәләрен күрсәтергә һәм дөрес пример бирергә тиеш. Хәвефһеҙ маршрут, шулай бит, иң мөһиме. Бына ошо маршрут хәвефһеҙ булһын өчен нинди кагыйдәләрне ата-әсәләр үзләренең балаларына искә төшерергә тиеш? Шушы уку елының беренче көннәрендә бигрәк тә түбән дип әйтергә кирәк классларда укыган балалар белән ата-аналар уку башланганчы кайберәүләр йөреп чыктылар инде ул маршрутны, уку башлангач тагы да йөреп күрсәтергә тиешләр. Иртәнге вакытта барганда аларны озатып куярга һәм дә аларның дәресләре беткәч аларны каршы алырга. Чөнки бүгенге көндә безнең транспорт шәһәрләрдә, хәтта авылларда саны бик күпкә күтәрелде. Шуңа күрә без шушы исәптән дип әйтергә кирәк инде ата-аналарны тагы да искәртеп китәсе килә, балаларны үзләренә калдырмаска, чөнки балалар уйнап та китәргә мөмкиннәр, телефоннан сөйләшеп баралар. Колаксын киеп йөргән мөмкин. Дөрес, шушы вакытта капюшон кияләр. Хәзер көн дә бит инде кыскарды. Шуңа күрә балаларның тышкы киемнәрендә дип әйтергә кирәк, портфельләрендә яктырткыч элементлар булдырырга тиешләр. Шуларның барысында комплекста дип әйтергә кирәк, күз алдында тотарга кирәк. Һәм балалар белән берлектә шушы беренче айларына иң мөһиме шушы хәвефсез маршрутны йөреп чыгарга тиешләр. Велосипедта мәктәпкә барырга мөмкинме? Велосипед белән барырга мөмкин, әгәр дә юл кагыйдәләрен җиренә җиткереп үтәсәләр. Чөнки безнең күрүебезчә барысы да юл кагыйдәләрен бозмыйлар. Безнең шатлыкка дип әйтик инде балалар юл кагыйдәләрен беләләр. Юл аша чыкканда төшеп велосипедны тәп чыгалар. Ләкин барысы да түгел, чөнки велосипед кына түгел, хәзер шушы электросамокат күп районнарда дип әйтергә кирәк инде шушы спорт инвентарь дип әйтик, питбайк, төрле мопедлар белән мәктәпләргә укыган җирләренә йөри башлалар. Һәм бу инде бу кызганычка каршы бик олама нәтиҗә китергә мөмкин, чөнки балалар шушы транспортны йөртергә дип әйтергә кирәк таныклык һәм дә инде нинди дә булса опыт дигән нәтиҗә алар белмиләр, һәм дә инде шушы вакытта руль артында барып, яисә үзләре егылалар, яисә авариягә дә очраткан кызганычка каршы бар.
Бына яй көне ысынапта ундай яшь водительләрде күп күрдек. Авыл ерләрендә, бына ат арбаһы юлы тиҙәр бит инде иҫке юлдарда. Бәлки сентябрь еткәс бындай водительләр, 15-14 яшьлек водительләр кәмегәндер. Ну, әле сентябрьнең бүген беренче көннәре генә, шуңа күрә кодга рәвештә мин әйтә алмыйм, аларның саны кәмеде дип. Ышанып каласы килә, аларның уйлап шушы эшләрен башкарганнарын дип. Һәм дә инде ата-аналар аларны мәктәпкә озатып, һәм аларның ничек барганын, ничек кайтканын күз алдында тоталар дип ышанып каласы килә. Аларны игътибарсыз калдырмыйлар дип. Чөнки алар белән берлектә эш алып барыла, кызганычка каршы, әгәр дә статистикага күз салсак, безнең бүгенге көндә 29 дип әйтергә кирәк юл авариясе теркәлде. Балалар мопед һәм шушы ике тәгәрмәчле транспорт руль артында барган очракта бит инде 16-17 яшьлек балалар арасында 2 бала кызганычка каршы һәлак булды. Бу инде безнең өчен тагы да алама дип әйтергә кирәк кызганыч. Хәл, шуңа күрә без шушы тарафтан эш алып барабыз, һәм дә инде алар белән профилактик чаралар үткәрәбез. Иң беренче. Ничә яшьтән идара итәргә мөмкиннәре, ничә яшьтән танып бирелә? 16 яшьтән. 16 яшьтән. Алар шушы категория М дип әйтергә кирәк таныклыгына укып чыгып, документ алырга мөмкиннәр. Ата-аналары ризалыгы белән. Ленар Шамилович, тагы бер категория бар. Ул да булһа мәктәп автобустары. Улар нисек тикшерелдеме? Алар шушы комплекс комиссия тарафынан тикшерелде. Алар барысы да дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә республикада безнең 1676 автобус теркәлде. Бу балалар йөртә торган автобуслар бит инде. Аларның арасында бүгенге көндә 103 автобуста күп булмаган җитешсезлекләр барлыкка килде. Кемнеңдер хәвефсез кайышы эләктерелеп бетми, кемнеңдер яктырткыч элементлар эшләми. Ниндидер, менә мәсәлән, 7 автобус дип әйтергә кирәк инде районнарда техосмотр үтмәгәннәр. Шуңа күрә алар вакытлыча дип әйтергә кирәк инде балалар йөртүдән тыелып тора. Һәм дә инде безнең тикшерүләр август азагына, менә бүгенге көндә аларның шушы җитешсезлекләрен җиренә җиткереп һәм дә үтәгәннәрдер дип ышанып калабыз. Гомумән әлеге вакытта бына ошо мәктәп яны юлдары һезнең инспекторларның мөгаен игътибар үдәгәндәләр. Инде рейдтар тагыла өстәмә үткәреләме? Но безнең бүгенге көндә без июль, августның азагыннан дип әйтергә кирәк инде игътибар юлда балалар дигән профилактик чаралар үткәрәбез. Бу чаралар сентябрь айына да күчә сентябрь айында да без үткәрәчәкбез. Чөнки безнең сез әйтеп киткәнчә инспекторлар алар иртәнге вакытта дип әйтгәндә экипажлар безнең мәктәп кырларында эшләячәкләр. Бу иң беренче рәттә юл аша кисеп чыккан балаларны күз алдында тотар өчен, шуннан соң ата-аналар бит инде балаларны мәктәпкә китерәләр. Шуларны күз алдында тотабыз һәм балаларны җыю гына түгел, хәтта транспорт эшендә дөрес итеп, хәвефсез итеп йөртүләрендә күз алдында тотабыз. Инде бу мәдәниятебез безнең үскәндер инде, чөнки һөйләп торабыз, күрһәтеп торабыз. Инде хәзер үтек кенә һөйләмәй был турала. Мотлак хәвефле каешын эләктерергә, мотлак кресло куярга дигән шулай да бармы был кагыйдәләрдә үтәмәгәндә водительләр? Бар кызганычка каршы юл кагыйдәләрен үтәмәгәннәр дә менә ел башыннан алып бүгенге көндә исәп калсак 6000-нән аша юл кагыйдә бозу кагыйдәсе теркәлде. Ата-аналарга дип әйтергә кирәк инде роль артында булган кешеләргә административ материаллар язылды. Кызганычка каршы, ләкин бу саннар бүгенге көндә дип әйтергә кирәк инде үткән еллар белән чагыштырганда азрак, чөнки без бары профилактик яктан ниндидә мәдәният, культура водительләренең үсүен күреп торабыз. Ләкин барыбер дә ата-аналар гаебе белән балалар бүгенге көндә күбрәк пассажир буларак төрле травмалар алалар. Чөнки бүгенге көндә статистикага тагы да күз салсак, 8 бала һәлак булды. Шулар арасында 5-се пассажир буларак һәлак булдылар. Шуның 2-се велосипед руль артында иде һәм берсе җәяүле буларак менә күптән түгел Зилайыр районында исерек водитель Беларус тракторы белән дип әйтергә кирәк инде баланың өстенә барып менә.
Бик кызганыч хәл булды бу, Дөрес. ысынлап та. Ринат Шамилович, хәзер 1 сентябрьдән видеокамераларга карата яңа кагыйдәләр индерелде. Бына улар мәктәп эргәһендә арттырылырмы, ничектер кагылырмы ошо мәктәп янын территорияларына? Мәктәп территорияларына дип әйтергә кирәк, аларның кырыннан үткән юлларга күбрәк йогынты ясаячаклар бит инде. Чөнки алдагы әйтеп китүемчә, комиссия тикшерү буенча анда төрле шушы юл билгеләре дөрес итеп куелганын тикшердек. Юл кагыйдәләре дип әйтергә кирәк, шушы мәктәп балалар булган җирдә аларның махсус маршрутында дип әйтергә кирәк, тизлекне арттырмас өчен анда 60, 40, хәтта 20-гә тиклем скорость төшеп бетәргә тиеш. Һәм дә шуны тикшерергә видеокамераларда куела. Бүгенге көндә камераларның саны күп, республика күләмендә юлларында куела һәм аларның барыбер дә йогынтысы бар. Булышлык итә димәк, хәвефсезлекне һаклауга. Дөрес. Һәм бына әле уку юлы башланып кына тора. Хәзер тәүге атнала әгәр дә юлларда тыгындар күзәтсәк, мөгаен да яйлап бер тәртипкә киленер, һәркем искә төшерер. Водительләргә һәм яуләргә инде кәңәшләр бирергә. Мөгаен водительләргә хәзер инде бәләкәй яуләләрнең юлда артуына игътибарлы булырга кирәктер. Водительләргә ничек кенә җиренә җиткереп барыбер юл кагыйдәләрен үтәргә тиешләр. Иң беренче чиратта тизлек. Ашыкмаска, һәр вакытта юлга чыкканда үзләренең маршрутын уйларга тиешләр. Телефонны читкә куярга тиешләр бит инде. Шуннан соң салонда булган кешеләр хәвефсез каеш белән эләктерелергә тиеш. Иң махсусы балалар. Чөнки балалар булган транспорт, алар тизлекне арттырмаска тиешләр. Водительләр шушы үзләренең салонда булган кешеләргә җаваплы булырга тиешләр. Җәүләргә карата инде алда әйтеп киттек бит инде, ата-аналар игътибарсыз калдырмаска тиешләр. Балаларны шушы беренче көннәрне һәм дә инде караңгы төшкән вакытларда юлларны дөрес урыннан гына кисеп чыгарга. Тагы да бер киңәш бирер идем шушы рульдә булганнарга һәм җәүлеләргә. Исерек водитель күрсәләр, әгәр дә инде юлда исерек дип әйтергә кирәк инде не адекват булмаган җәүлене күрсәләр, безнең ышаныч телефоны эшләп бара, бу 279-32-92. Шул телефонга звонитергә мөмкиннәр. Анда сутка буена дежурный безнең сотрудниклар эшләп киләләр. Һәм дә инде чат-бот безнең эшләп килә, анда үзләренең кесә телефоннан төшереп, юл кагыйдәсе бозган очракта, мәсәлән, водитель баласын дөрес йөртмәсә, автомобиль эчендә яисә җәүлегә юл бирмәсә, хәтта шул вакытта да төшереп чат-ботка ибәрсәләр, аларның һәрбер видеосы, һәрбер фотографиясе җиренә җиткереп тикшереләчәк. Зур рәхмәт кәңәшләрегезгә. Рәхмәт. Юл йөрү кагыйдәләрен бергәләп үтәйек һәм мәдәниятте бергәләп күтәрәйек. Хөрмәтле тамашачылар, Дәүләт автоинспекциясе инспекторы Ленар Зиннуров менән юл кагыйдәләре турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт, юлдарыгыз хәерле булсын.